Кайчанда булса барсы бетәшәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчанда булса барсы бетәшәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Урамнарда бетәчәкме, юк бетмәсен. Хәзерге вакытта яшәк Алла ярдәм итсен. Ярдәм итсен түгел, ул бит язып биргән. Без шул юлдан барабыз күзләрен күргәннән бирле. Очрый кешеләр төрле, кирәкми көтәргә көннәрне. Тотып калыйк дуслар бу мизгелне. Әй Алла рәхмәт, мин бәхетле. Очрый кешеләр төрле, кирәкми көтәргә көннәрне. Тотып калыйк дуслар бу мизгелне. Әй Алла рәхмәт, мин бәхетле. Тагын кемнәрне итә алырмын мин. Минем көчтән килсә, мин шат кына амин. Асин, абыз, бергә көтәбез. Эзлик бәхетне, әйдә китәбез. Җир кыена төнге айның яктысына. Каядыр еракта бар димеш канат. Уйнап көл ярат, елларга да мөмкин. Әллә кем булып бетик, әмма ләкин кайчанда булса барсы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчанда булса барсы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Яшәсеман иртәгә көнем бетәчәк, һәм хыялан имеш мең еллык киләчәк. Урлык бер йолдызны бит беркем дә белмәячәк. Бирик берсенә һәм атлап янсын йөрәк бергә. Барыр идеңме соң син иптәшкә? Әгәр яшәгән булса мең яшькә кадәр, булса да безнең юл хәтәр, һәм Ходай безгә булышсын. Барыр идеңме соң син иптәшкә? Әгәр яшәгән булса мең яшькә кадәр, булса да безнең юл хәтәр, һәм Ходай безгә булышсын. Кем сорасын, кайда барасың, кемгә кирәксең, үзләре уйласын. Кешеләр елмайсын, күңелләр йотылсын. Бу бит шундый гади, бу бит түгел тылсым. Күпләр исәнмесез, нишли якында, ничек анда алар безсез? Җавабы юк, без бәлки белмәбез. Амин, асин абыз. Кайчанда булса барсы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк. Кайчанда булса барсы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Ничек бетәр бу, һәм кем килер без белмәбез. Амин, асин абыз.